кеш вакыт якынлашып килә. Ул урып җыю вакытлары кыска вакытта килә, вакытында җыйбарга да кирәк. Аның өчен безнең булган комбайннар хәзерлеге, аның тотышы һәм сезнең үзегезнең сәламәтлегегез булып торсын. Тиз арада җае гына иткереп булган икмәкне алып, анда табаклана салгач, менә шуннан күңел тынычлана. Шулай бит. Яшьләр утыргачтан хуҗалыкның нигезе бар дигән сүз, киләчәге бар дигән сүз. Яшьләрне һәр комбайнга уятып бик авыр. Анда бармыйлар. Без әйткәндә, менә әле тор шатап торалар, кайдан комбайнер табып булмасын икән дип. Шуңа күрә үзегездә әзерлек, менә ул үзегезнең балагызның теге бугыннан бугына күчкән традиция комбайнер булып үссә, ул бик әйбәт нәрсә инде. Булагана күрсен шулай, инде сау сәламәтлек белән барыгызга даган, менә самый главный инде иң игътибарга лаек булган бер әйбер үзегезне саклагыз. Теге сабан туятын әзерләгән кебек инде һәрбер кеше үзенең комбайн действительно җиренә җиткереп әзерләгән комбайнер, менә шушында әзерләгән комбайнер инде мотор итеп басуда эшләй. Инде ул теге поломкалар була басуда. Әгәр дә инде бүгенге көндә комбайнның әзерләнмәсәң, кеше эшләгәнгә инде нервы итеп, кеше теге сине узып киткәндә инде теге аны сугып калып, аны очракларда була. Шуңа күрә мин егетләрне әйтәм килә. Менә Раик Шаип инде иң акыллы, иң теге яңалыкларны изучать итеп, аларны тормышка ашыра торган руководительләрнең берсе. Сезнең хуҗалык инде менә технический база быелга килгәндә генә әйтеп киттем, менә яңа комбайн алдыгыз, яңа трактор, яңа посевной комплекс, тырма агрегаты, пресс кайта, тагын бер трактор кайта. Барсы да теге халыкның эшен җиңеләйтер өчен эшләнә торган эшләр бу. Шуңа действительно приятный яшь егетләр, без бөтенебез дә инде алмалайлар, помощник комбайнердан башладык. Менә монда торган абыйлар барсы да менә. Хәзер яшьләр инде компьютердан ярак китәлмәйләр. Менә беренчедән әтисенә рәхмәт, икенчедән үзенә рәхмәт, өченчедән руководство инде аңа ышанып, бүгенге көндә эшкә чакырып, теге эшкә өйрәткән өчен. Бик зур рәхмәт барыгызга да, уңышлар сезгә. Мин комбайнда эшлим 6-нчы ел быел. 11 яшьтән бирле эшләйм, әтием белән. Минем әтием үзе дә бәләкәй чагыннан ук комбайнда эшләй. Мине дә өйрәтә. Хәзерге комбайннар җайлы инде ул баштагы комбайннарга караганда. Монда компьютер җайлы, лекләре инде авыррак. Хәзерге яшьләр инде комбайнга утырырга тырышмыйлар инде, авыр дип аларак эшләргә китәләр. Я работаю помощником комбайнера с отцом. Я работаю 2-й год. Работает хорошо, интересно.